Татар телендә белем бирүче гимназиянең бу бинасы 40 ел элек төзелгән. Башта балалар бакчасы булган, соңрак мәктәп. 250 урын, 600 укучы. Сыймагач, күрше мәктәптә кабинетлар арендалыйлар. Балалар ике бинада эшлиләр, укыйлар. Үзебездә. Безнең бу бинада столовый иде, ашхана бу бинада иде. Бу бинада безнең компьютер кабинеты, музыка. Шуңа күрә безнең башлангычлар укыса да, теге класс, теге бинадагы уллар да бу якка кирип укыйлар, йөриләр. Ашханәсе 46 кеше сыйдырышлыгына, шуңа 600 баланы ашатыр өчен күп көч куерга туры килә. Күз алдына китерегез. Бер тәнәфестә мәсәлән 1нче класслар ашый. 90 бала. Менә шул 46 урынлы урынга 90 баланы утыртабыз һәм алар инде менә булай итеп утыралар. Моңа кадәр 18нче гимназия укучыларының физкультура дәресләре гадәттә урамда уза торган булган. Һава шартлары начар булган вакытта менә шушы 36 квадрат метрлы спорт залы дип тә атап булмый инде спорт бүлмәсендә шөгыльләнгәннәр. Әмма күргәнегезчә биредә менә шушындый укытучы өстәле һәм берничә эскәмиядән башка бер нәрсә дә юк. Ә менә янәшәдә генә төзелә торган яңкырмада аларның яңа, зур, заманча спорт заллары булачак. Гимназиягә өстәмә бина төзелгәнне укучылар, аларның ата-аналары, мөгаллимнәр инде дистә еллар буе көтә. Без бу турыда сюжетлар эшләдек. Әтиәниләрнең мөрәҗәгате президентка барып җиткәннән соң боз кузгалды. Быел майда гимназия янында яңа яңкырма төзи башладылар. Проект разработанный. Проект әзер 20 майда төзелеш эшләрен башладык. Беренче чиратта булган корылманың нигезләрен ныгыттык, аннары фундамент эшләренә керештек. Хәзер без заказыбыз, 1-2 көн безгә калды. И обратно засыпка будет. Яңа корылма 3 һәм 4 катлы 2 бинадан торачак. Анда кабинетлар, 220 кеше сыйдырышлы ашхана, спорт залы булачак. Яңа бина 300 укучыга исәпләнгән. Гимназиянең казанышларын исәпкә алып, монда укырга керергә теләүчеләр ел сайын арта диләр. Национальная татарская школа. Милли татар мәктәбе шундый бинада күпме белем биргән. 20 ел эчендә чыгарган укучылар арасында 25 фән кандидаты. Алар чит илләрдә дә эшли. Шуңа күрә бу мәктәптә укырга теләүчеләр саны да ел сайын арта. Булган гимназиягә яңкырма төзү урын җитмәү проблемасын хәл итүнең бер үрнәге. Иске бинаны төзекләндерергә җыеналар. Быелгы уку елында анда беркем дә укымаячак. Балаларны күршедәге 42нче мәктәпкә күчерәләр. Киләсе елга республика көненә үз гимназияләренә кайтачаклар. Без 21 ел көтсәк тә, ниһаять безне ишеттеләр һәм безгә ярдәм кулы суздылар. Һәм менә мин ышанам, 22 елның 30 августында без 1нче сыйныфтан алып 11нче сыйныфларга кадәр бөтенебез бергә ура кычкырып яңа бинага күчәбез, Алла бирсә. Рания Абдрахманова, Марат Зәйдуллин, Яңа гасыр каналы. Көтелмәгән кунак көттереп кенә интернет челтәрләренә дә килеп җитте. Хәзер бу фильмның барлык серияларын ТНВ.ру сайтында карап була.